Ә Лилия апа минем туган авылымның, Иске Шөгер авылының, ничек була ул хәзер дөресе? Муниципаль, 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 бик озын сүз. Сельсовет председателе. Илсөя, менә февраль ае кыска булса да, безнең дә бәхет туры килде, сине менә каршыңа басып, узган туган көнең белән тәбрик итәргә. Менә син нинди генә сикәлтәле юллар үтеп, шушы яшеңә җиттең инде хәзер. Алдагы юлларың синең сикәлтәсез, шундый туры, тигез булсын иде. Синең бүгенгесе көндә яраткан тамашачың бар. Без инде менә Инстаграм битләрендә хәзер күп утырабыз. Сине бик күп җирләрдә көтеп алалар. Концертың кайчан бездә була дип көн дә менә меңәрләгән сорау киләдер сезгә. Чөнки сезнең яраткан тамашачыгыз бар. Син менә тамашачыны яратасың, ә тамашачы сине ярата. Син аларга матур гүзәллек бүләк итәсең. Чыннан да, менә синең Инстаграм битеңә Кергәч, тиз генә чыгып китәсе килми. Синең Инстаграм битеңдә утырасы килә. Анда һәрвакытта син күңелне күтәрерлек темаларга, темаларга багышлыйсың. Үзеңнең хисләреңне, менә тормышчан хисләреңне шунда язасың. Илсөя, менә бүген инде укытучылар турында да искә төшереп киттегез. Синең тагын бер укытучың бар. Син сәнгатькә бәләкәйдән гашыйк. Син бәләкәйдән рәсем ясыйдыр иең. Аңладың син бу кешенең кем икәнен, шулай бит? Мансур абыең үзенең 80 яшенә китап чыгарды. Минем укучыма менә шушы китапны тапшыр әле дип, миңа бүген үзенең әманәтен биреп җибәрде. Мин аны сиңа менә шушы үземнең җылы кулымнан тапшырам. Ул безнең художник Шөгердән. Менә Мансур абыйның бик матур андагы картиналары. Менә без аның белән сөйләшеп тордык. Мин инде аны анда менә сиңа атап язды ул. Бик матур анда аның күргәзмәләре була, бәлки инде булганнары да бардыр. Ул Чукоткада яшәп, анда бик матур Себерне күрсәтеп, үзенең сәнгатендә менә шушы картиналар аша безгә күрсәтә. Һәм инде шулай ук анда Шөгерне Сурәтләгән картиналар да бүгенгесе көндә пәйда булды. Менә Мансур абый ничек 80 яшенә җитеп китабын чыгарган булса, Илсөя, синең дә истәлекләрең бик күп. Синең дә менә шушындый истәлекләрең белән китабыңны көтеп калабыз. Сиңа иҗади уңышлар, бәхет, шатлык, Барлык тик шатлыклардан гына торсын. Без сине нык яратабыз, Илсөя. Мин сизәм, мин беләм. Лилия апа, сиңа кайтып китәсең дип тормый бит инде. Лилия апа, әйдә, мин дә үземнән бер генә сүз әйтим әле. Без шуның хәтлек тыгыз аралашып торабыз Лилия апа белән. Инде күчтәнәчләр ул миңа атна саен килеп тора, ул тавыклар, итләр һәм башкасы миңа Лилия ападан һәрдаим килеп тора ул Казанда. Алай гына да түгел, менә любой проблеманы хәл итә торган хатын бу. Мин бик рәхмәтлемен, Лилия апа. Үземнең шәхсән тормышка кагылган булмасын, авыл тормышына кагылган булмасын. Мин сокланам, мин бик рәхмәтлемен, мин бик нык хөрмәт итәм сезне. Исән-сау була күрегез. Рәхмәт сезгә. Чынлап та, Мансур ага Закировта мин дүрт ел укыган идем, художество мәктәбендә, һәм ул миңа киләчәктә дә бик зур кирәк булган әйбер булып чыкты, чөнки аннан соң модельер, технолог одежды и обуви гә укырга туры килде һәм бүгенге көндәге концерт күлмәкләренә ясарга, уйлап табырга һәм башкасына ул миңа менә шушы Мансур абый этәргеч биргәндер дә әле ул. Нәкъ ул мине ясап, рәсем ясарга өйрәтте.